2021 елга авыл хуҗалыгы санын алуның якынча нәтиҗәләрен хәбәр иттеләр. Бу Россиядә узган беренче шундый исәпкә алу булды. Сыерларны бер үк вакытта сау гадәте артта калып бара. Бу фермада маллар робот саучы ана үзләре теләгән вакытта килә. Башта имчәкләрен юдыралар, массаж жасаталар, шуннан сау башлана. Вон там отелилась корова. Малларның туклануын башка робот күзәтә. Монда югары технологияле алым һәр сыердан елына 10 мең литр сөт сау мөмкинлеген бирә. Фермер хуҗалыгында 120 сыер исәпләнә. Узган ел аларның санын исәпкә алдылар. Нам именно зашли вот 2 человека. Безгә 2 кеше килеп, хуҗалыкта күпме сыер, үгез, бызау, каз, үрдәк булуын сораштылар. Барысын да теркәп киттеләр. Татарстанда барлыгы 600 авыл хуҗалыгы оешмасы, 2000 ярымнан артык фермер хуҗалыгы исәпкә алынган. Төбәк кышлар асраучылар, чикләү үстерүчеләр дә бар. Ил буенча тармакта эшләрнең торышын белү мөһим. Кому что продавать, у кого что покупать. Беренчедән, кемгә нәрсә сатарга, кемнән нәрсә сатып алырга була. Без теге яки бу акчаларның нинди юнәлешкә тотарга кирәклеген аңлыйбыз. Бу төп аналитик продукт. Аның ярдәмендә идарә итү процесслары корыла. 2021 елда авыл хуҗалыгында исәпкә алу мөмкин кадәр төгәл булсын өчен исәпкә алучыларны электрон планшетлар, җирне санау өчен дроннар белән тәэмин иттеләр. Спутниклардан алынган мәгълүматларны да барладылар. Нәтиҗәсе шул. Соңгы 5 елда илдә авыл хуҗалыгында җирләрне куллану мәйданы кимегән. Ә менә мөгезле эретерлекләр саны арткан. Рәсми кагазьләрдә авыл хуҗалыгында эшләүче булып теркәлеп тә, чынлыкта эшләмәүчеләрне исәпләп чыгарганнар. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре буларак илан ителеп тә, асылда эшләмәгән фермерлар саны ачыкланды. Фермерлар саны кимеде. Шулай хуҗалыкларның аерым тармакка юнәлеш тотуы билгеләнде. Былтыр авыл хуҗалыгында узган исәпкә алуның якынча аймаклары шундый. Соңгы мәгълүматлар ноябрьдә игълан ителә. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.